Борон заманда, үз буат самаһы элек, башкорттар күсмә тормыш алып барып, тирмәләрдә яшәгән чакта булган Тәңкәбикә исемле бай катын. Тәңкәбикә 4 угыл үстергән: Юмырза, Акъегет, Ишмырза һәм никахсыз дөньяга килгән баш балаһы. Эдерхол кушаматы буенча Диана. Акъегет Зөбәҗәткә гашыйк булган. Юмырза яудан кайтмый, хатыны Шәфәк тол кала илай, каяннан ташланырга теләй. Диана коткара, Акъегет менән Зөбәҗәт кайгыга кала. Ыру ялаһы буенча Акъегет Шәфәк еңгәһен кәләш итеп алырга, ә 12 яшьлек Ишмырза Зөбәҗәткә өйләнергә тиеш. Дәрвиш халкка дин тарату максаты менән килеп, үзе Шәфәккә күз һала, балаларының кайгыларын кисерә алмый. Тәңкәбикә ай тотылган төндә сыккан янгын исенә кереп, янып үлә. Аксакалдар хатыннарын аңлайҙар.